Район башлыгы Анатолий Иванов хакимият бинасының киңәшмәләр залында Сабан туй бәйрәменә килгән кунакларны кабул итте. Делегат составында Мәскәү өлкәсенең Татар милли автономиясе рәисе Фәрит Мөхтәсәров, Пушкин районының мәдәният бүлеге җитәкчесе Евгений Фрицман, Шулук районының Тарасовка авылчылыгы хакимияте башлыгы Элеонора Чисикова һәм башкалар бар иде. Түгәрәк өстәл артында Анатолий Иванов кунакларга районыбызның тарихы, төп күрсәткечләр, республика һәм район программалары, ирешкән уңышларыбыз хакында сөйләде. Ә мәскәүлеләр үз чиратында ике арада тагын да җылырак элемтәләр булдырырга кирәк дип искәртте. Шулай ук биредә тәҗрибәдә уртаклаштылар, соңыннан ике як та истәлек бүләкләре белән алмашты. Это сельское поселение Тарасовское. Вот, это наш дом культуры современник, отремонтированный буквально в апреле, сданный 2000 квадратов по программе губернатора в сельском поселении. Поэтому в рамках реализации уже этого соглашения мы уже начинаем взаимодействовать в этом году уже между... Мәскәү өлкәсенең Татар милли автономиясе һәм Мамадыш районы арасында килешү төзергә тәкъдим итәм. Ул чагында элемтәләр тагын да ныгыр иде. Безне күп кенә тармаклар бәйли бит, диде Фәрит Мөхтәсәров. Алга таба кунаклар өчен экскурсия үткәрделәр. Алар Өмет социаль приютында да кунак булды. Сезнең районга кергәчтән үк, сезнең төбәккә кергәчтән үк әллә каян күренеп тора. Искитәрлек пөхтә, авыллары пөхтә, урамнары пөхтә, өйләре пөхтә. Бу кадәрле татар халкының чын матур йөзен, тәртиплелеген, эшчәнлеген, уңганлыгын күрсәткән һәрбер өегез, һәрбер агач төбегез сезнең зур уңышыгыз. Безнең татар халкының менә шуны саклап калдырсагыз, татар халкы кайчан да югалмас. Балалар безнең арттан һәрвакыт баралар. Бу атнада безнекеләр Мәскәү өлкәсенә юл тотачак. Районыбыз делегациясе Пушкин районында милли бәйрәм Сабан туен үткәрүдә катнаша.